Келесі видеосмабыз Буа районы Ақсы ауылында яшәүче укытучылар династиясы Жамалетдиновлар гаиләсе турында. Иң өлкән вакиле Камәрия апа динне алга сөрүче атаклы Мөлековлар нәселеннән. Дәвамчылар да бар, улы һәм кызы, килене, хәтта инде оныклары да мөгаллимлек юлын сайлыйлар. Берничә буынга белем бирүче династия белән Буадагы хәбәрчебез Алсу Самигуллин аралашып кайтты. Ай, матур. Красота просто. Лайыклы ялда булса да Камәрия Жамалетдинова бүген дә мәктәп тормышы, язмышы белән кайный. Аны укытучылар династиясенең иң өлкән вәкиле дисәк тә ялгыш булмастыр. 1971 елны яңа гына 10-нчы сыйныфны тәмамлап, читтән торып Казан дәүләт педагогия институтына укырга кергән кызны туган авылы мәктәбенә рус һәм немец теле укытучысы итеп эшкә алалар. Мен инде яшьлек мәктәбендә немец телен бишлегә укыган идем. Аннан соң булай дипломнарым юк иде инде. Аннан укырга туры килде. Лайда инде җыл уртасы булгач, шулай укытып киттем. Аллага шөкер. Балалар яраттылар, коллектив сразу үзенә алды инде мине. Тырыштым инде, төннәр буе укыйдым, немец телен ятлый идем. Яхшырак балалар анда текстан сөйләр өчен. 45 еллык укытучылык стажы булган ханым бар гомерен яшь буынга белем һәм тәрбия бирүгә багышлый. Аксу урта мәктәбендә география фәне укыта. 10 ел директор вазифаларын башкара. Балалары да аның изеннән китеп мөгаллимлек юлын сайлыйлар. Улы Фәнил авыл мәктәбендә физкультура, кызы Гөлназ татар теле һәм әдәбиятын укыта. Мен бу һөнәрне әнием укытучы булганга сайладым һәм балаларны яратканга сайладым. Шулай минем апаларым, абыйларым барысы да укытучы нәселеннән. Камәрия апаның килене Лилия дә педагог, балаларга инглиз телен өйрәтә. Үзе дә укытучылар династиясеннән. Эшебезнең дәвамчысы булыр дип кызларына зур өметләр баглый. Җырларга ярата, биергә ярата һәм дә рәсем ясарга ярата инде. Шуңа күрә кызыма да инде ничек дип әйтсәң инде шул һөнәрне сайлап алсын дип уйлыйм инде. Укытучы һөнәрен сайлауларына балалары да Камәрия апа үзе дә һич кенә дә үкенми. Нишләп алай укытучы ясыйсың, балаларыгызны әйбәт бит инде шәһәргә китсәләр дип әйтәләр иделәр дә. Мин әйттем, укытучы булган кеше рамкада тора. Нашар сүз сөйләми, аны бөтен кеше күзәтеп тора дип. Жамалетдиновлар династиясе районда иң зур стажлы укытучылар гаиләләренең берсе. 4-нче буында һөнәрне дәвам итүчеләр дә булмый калмас дип өметләнәләр үзләре. Алсу Самигуллина, Сирин Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.